Кадерле дуслар, әйдәгез бүген сезнең белән балалар турында, мәктәпләр турында, шуның турында сөйләшәйек. Без 26 ел һәр елны мәктәпләргә җөрибез. Элек әзрәк җөридек, менә быел мин булдым 30 мәктәптә, 10 колледжда, Нижнекамск, Казань, Челны. Нәрсә әйтәсем килә? Менә бик кызык спектакль кебек мәктәп кирендә илтән басып торсагыз. Онда киләләр кем машина белән, кемнең әбисе илтә, кемнең әтисе илтә, кайберсе җыяу килә, үзе уже бәләкәй булса да. Менә безнең Нижнекамскида бар берничә мәктәп, кайда укыйлар 1700, 1800, 1600 балалар. Менә алар илтән җыелалар. Әти-әниләр аларны ап киләләр. Нинди уйлар белән, нинди өметләр белән балаларны алар ап киләләр дә капкага киләләр, аннан соң балалары кирип китәләр, нәрсә алар көтәләр безнең мәктәптән. Менә бүген әйдәле бергәрәп уйлыйк менә. Дөресме без балаларга укытучылар турында сөйләйбез. Менә кайчагында әти-әниләр укытучыны әллә ничек теге менә нәрсә ул киенгән, нәрсә ул әйткән, ничектер менә дәрәҗәне укытучының төшерәләр, балаларга сөйләп. Безгә кирәк менә хәзер иң кирәкле нәрсә дәрәҗә укытучының үзгәртергә, фикерне укытучылар турында үзгәртергә. Менә алар бүген укытучылар, менә урысча әйткәндә на передовой, менә иң кирәкле, иң шундый алар эш алып баралар. Менә хәзер шундый баранлык пропаганда. Пропаганда яшьләргә нәрсә генә сөйләргә тырышмайлар западный безнең илләр. Менә безнең руководство турында, безнең ил турында, сатанизм, әллә нәрсәләр бит сөйләйләр. Шуңар безнең балалар ул сайтларны карамасыннар. Алар аңласыннар, кайда ул дөрестлек, нәрсә карарга кирәк, кемгә шанырга кирәк. Шанырга кирәк укытучыларга, әти-әнисенә и менә мусульманство. Менә нәрсәдән безнең яшь балалар, татарлар, мусульманнар, менә шуларны кирәк күбрәк аларга шуның турында сөйләргә. Менә мәктәпләрдә без быел нинди яңалык безнең? Яңалык безнең быел 95 ел Фикрат Ахмедович Табеевка. Менә шуның турында сөйләйбез. Кызганычка каршы күп балалар белмәй аны. Даже менә безнең бит урам бар. Безнең урам бар Нижнекамскида, Чаллыда, Казанда. Безнең бар урам Фикрат Ахмедовича Табеева. Менә кем ул булган? Нинди аның менә шундый ниндирәк ул кеше булган? Шуның турында шулай сөйләргә, аның турында инде искә төшереп гел шуның турында сөйләргә. Менә ул шуның турында без күп балаларга сөйләйбез, аларга аңлатабыз, кем ул булган, нинди ул зур хезмәт, зур шундый эш алып барган 20 елда безнең сельхоз аграрный Татарстан, инде индустриальный шундый промышленный шундый республика булды. Менә ул эшләгәндә Лениногорск, Нижнекамск, Чаллы, КамАЗ, Минибаевск, театр Камалы шул. Аны бит ул вакытта төзеделәр инде. Ул аны менә 20 елда безнең индустриальный республика булып инде, аннан соң китте, без булды послом, значит, Афганистанга 7 ел, иң кирәкле шундый вакытта инде. Менә шуның турында сөйләйбез. Тагын яңалык без тырышабыз менә балалар белән сөйләшергә. Кем булган сезнең әбиләр? Кем булган бабалар? Аларның бабалары кем? Сугышта үлгән, сугышка булган. Кем булган ул сугышта? Пулеметчик булганмы, танкистмы? Әбиләр турында. Нәрсә әби пешерергә яраткан? Нинди нәрсә белән шөгырьләнгән? Менә шулай иттереп һәрбер бала белергә тиеш борынгы кем аның булган әбиләре, бабайлары инде. Менә шуны без сөйләйбез. Без сорайбыз алардан кайдан булган бу әбиләр, бабайлар. Нинди жактан алар монда килгәннәр, күчкәннәр. Менә шуларны без сөйләйбез. Оннан соң инде без бик зур тема быел. Без күтәрәбез нинди балаларның өметләре, нинди хисләре, ничек алар үзен күрәләр 3 елдан, 5 елдан, 10 елдан, нинди теләкләре бар иштән. Менә шуның турында без сөйләйбез инде.
Менә нәрсә белән алар укырга киләләр. Менә алар бит кой берсе, менә кызлар миңа салон кирәк диләр, матур ясай торган. Миңа кирәк Мерседес диләр җегетләр. Но бит безнең бит аларның хисләрендә, өметләрендә булырга тиеш. Нинди безнең матур, яхшы ил булырга тиеш. Нинди мин үземнең хезмәтне, үземнең эшләгән эшләрне безнең шул илгә, безнең эшләргә нәрсә? Ничек минем үземнең якташларга аннан соң булышырга? И аннан соң ничек миңа аннан соң үскәч татар телен саклау буенча нинди эш алып барырга? Менә нәрсә мин эшләрим? Менә безнең патша заманында булган акбайлар. Менә алар төзегәннәр, оештырганнар мәктәпләр, мәдрәсәләр. Аннан соң алар инде аны алганнар, содержание әйтәбез инде. Шулай итеп менә шул акбайлар безнең саклаган татар телен, милләт саклаган, динне безнең сакланган. Безнең татар теле менә шул дингә бик яхшы булган, ул татар телен саклауга мәдрәсәләрдә укылганнар, хәзрәтләр, вәгазьләр сөйләгәннәр. Менә шул да бик зур файда татар теле саклау буенча булган. Менә яшь әтиәниләр белән без сөйләйбез. Менә кемне алар үстерәләр? Ничек алар балаларны үстерәләр? Менә или же балалары аларның западный пропаганда шундый формада булсынмы, или же безнең традиционный, национальный, милли киемнәре, гореф-гадәтләрне сакларга кирәкме? Менә шулай итеп шул яшь әтиәниләр белән бик күп безнең чыраш булды. Нинди жаңалык быел менә без күрдек? Менә без булдык Сухарево, Красный Ключ, Камский Поляны, менә күп авылларда. Онда укытучылар җитмей. Бар шундый авыллар укучыларны автобус белән күрше авылга алып баралар, укытучы булмаганга. Менә укытучылар бүген җитмей. Аларның дәрәҗәсе менә хезмәт акчасын күтәрергә кирәк. И мәктәпләрдә бик әз ир җегетләр эшлиләр. Менә гөр хатын-кызлар эшлиләр. И менә бүген тагын әйтәсе килә, менә хәзер без бөтен милләтне дә яратабыз. Мусульман милләтләрне яратабыз. Казахский, узбекский, таджикский, киргизский. Менә алар күп хәзер бездә торалар. Менә бүгенге көндә Нижнекамскида тора 7,5 мең безнең эшләргә килгәннәр җегетләр. Күпсе алар Нижнекамскида калалар, хатыннар табалар. И менә быел беренче класска, менә 300 баласы килсә, 300 класс. Шуларның бер 20% шул катнашкан никяхлар казахский, туркменский, таджикский, турецкий менә шундый гаиләләрдән. Аларның караулары ничектер әзрәк икенче. Без аны үзгәртергә тиеш. Алар монда килгәч безнең гореф-гадәтләрне, безнең җырларны, биюләрне, сөйләүләрне, безнең тарихны алар белергә, аңлап, шулай булырга тиеш. Менә бер кызык әйбер миңа тиелде. Менә без инде күптән дус без Шмаков Павел белән мәктәп Солнце. Менә шунда мине шунда чакырдылар. Безне алар ел сайын чакыралар. Менә шунда ул татар мәктәбе түгел. Онда бөтен милләт, грузин, армян, шимбә барсы да анда бар. Менә шулар җыелып, татарча җырлап, татарча биеп, шунда безгә концерт күрсәттеләр. Алар безнең республикада турып татар телен өйрәнәләр, татар тел безнең гореф-гадәтләрне өйрәнәләр. Менә анда 2 кыз чыкты. Шул 2 кыз барганнар, алар игезәк кызлар, алар 9 класста. Шулар былтыр барганнар урманга. Шунда җыйганнар берничә чиләк имән жолы динде, имән орлыгын. Шуны өйдә 2 ел үстергәннәр. Үстереп инде бәләкәйләр алар менә шуларны алар алып килделәр. И барыбызга да шуны ләштеләр. Миңа да 2 имән ләкте инде, мин аларны өйгә алып барып, икринде утырттым. Шул хәзер бер мәшәкать үземә инде ясадым. Шулай итеп вот нәрсә ул? Менә шул кызлар 100 имән үстереп, мәктәп кирендә утыртып, паркта утыртып, урманга барып утыртып, ул бит менә ничектер шундый хыял аларның. Бу экология белән дә бәйләнгән. И менә шундый балалар уйлап чыккан фикерләрне без кирәк шуны
кешегә сөйләп, үрнәк итергә менә. Менә безнең ул солнце инде, андый мәктәптә теге үзләрен теге иркенрәк тоталар, дисциплина буенча, үзләрен тоту буенча, но бит алар олимпиадаларда җиңәләр. Бөтен олимпиадада җиңүче бит Казанда шулар. Менә шул нәрсә дә бар. Ну, менә безнең кызганычка каршы гимназияларда татар фәннәрне хәзер татарча бик әз татар фәннәр үткәрәләр татар телендә. Менә ансы бик кызганыч инде. Без ел саен безнең энтузиаст яшьләр белән без иске китапларны, география, математика, бөтен фәннәр китапларны тырышабыз мәктәпләрдә җыеп сокларга. Менә алар безгә барыбер шундый вакытлар җитәр, и алар безгә бик кирәк булачак. Менә Нижнекамскида бик яхшы минемчә бар татар театры. Менә әз яшьләр шунда йөри. Без инде анда яшьләрне җыеп шунда алып барабыз. Менә инде без уйладык хәзер яшьләр театрга килмәсә, театр яшьләргә килергә тиеш. Менә мәктәпләрдә шундый татарча театр, шундый юшма булырга тиеш. Менә ул тоже бик кирәкле нәрсә. Безнең классик әсәрләрне шунда белеп, укып, әкиятләрне шунда бәләкәй балалар белергә тиеш инде. Менә шундый да проблем бар. Ну, барыбер менә бөтен мәктәпләрдә, бөтен колледжларда бар безнең энтузиастлар. Татар телен саклайбыз, берәр дополнительный сәгатьләр алып, шулар укучылар белән шундый эш алып барып, шундый энтузиастлар бөтен мәктәпләрдә дә, колледжларда бар. Шунысы инде бик яхшы безгә. Шуңар без тиеш менә бик зур проблем хәзер ширләү, менә балалар ширләүе, менә аны гел кирәк карарга, гел медосмотр булырга тиеш балаларның инде. Менә җылдан җыл менә косе ширләүләр безнең үсә инде. Бик мин канәгать булып кайттым. Бик күп кеше шундый энтузиастлар күрдем. Безнең рәис әйткәнчә, Рустам Нургалиевич, безнең татар теле саклау буенча хәзер ул энтузиастлардан күбрәк тора. Менә шуларга без шанабыз, әйдәгез бергә үзара сөйләшәйек, ничек безнең балаларны тәрбияләргә, ничек татар телен безнең сакларга. Менә ул бездән тора, һәрбер бездән тора. Әйдәгез татар телен онытмайбыз, саклайбыз, үзара сөйләшәбез, и киләсе буыннарга тапшырабыз. Рәхмәт.